Alemlerini yoktan bar kılıp, bizlerini halıq etken, terbiyeləgən Allah Rabbimizga barşa maqtavlarımız, hamid senelerimiz bulsun. Şehadet getiremin, Allah'tan başka gıybedet kılırga layıklı zat yoktur. Allah bar, Allah bir, hem şehadet getiremin Muhammed ibn Abdullah, Allah'ın haq ilşisi, doğru peygamberi hem şerif bulgan kuludur. Allah ana, onun ailesine, hem onun sahabelerine salavat şerifleri nasip eyleseydi. Allah Rabbimiz bu dünyada eğer de kimni de bulsa, özünün gadilliği bilen doğru yoldan yazdırsa, onu bir kim de buten doğru yolga çıkara almaz. Allah Rabbimiz eğer de özünün rahmeti bilen kimni de bulsa, hak yolga kundirse, onu buten bir kim de adaştıra almaz. Allah Rabbimiz izgi kitabında aytti, ey iman getirgen bendeler, Allah'tan hakiki takvalık bilen korkığız. Hem bari tek Müslüman bulup kına uligiz dedi. Amma ba'at muhterem cemaat, elhamdülillah, biz hazır sizden bilen yaşayırgan matur, jılı vaqt, jay fasılı, ul ekrinlep, ahırına taba yakınlaştı. İndi mene bir atnadan da ezrek, biz sizden bilen küzge, küz fasılına kireşek biz. Mekteplerde, uku yurtlarında, uku yılı başlanacak. Hem oku, gilim alı, özünün ustalıklarını arttırıp, durmuşunda nindi de bulsa, yana hüner, üyrenu vakitları kilip jiteşek. Hem ne muhterem cemaat, bu da bizden dinimiz gilimin aluğa da qağıla. Hem meşitlerde de, medreselerde de, yuğarı dini oku yurtlarında da, oku yılı başlana, hem anda da dersler aşılıp jiberleşek. Hem ne biz muhterem cemaat, bizge, hemme bizge de en kadirli, en izgi bulgan kitap, şığanaklar, okırga kerekli, hem uylanırga tiyişli, en izgi bulgan vahiler, ul Allah-ı Teala'nın izgi kitabı, hem Peygamberimizin sünneti de muhterem cemaat. Hem Allah Teala bizge bu haqta bulay deyip ayta, يَرْفَعُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ Allah-u Teala sizden arağızda iman getirgenlerini hem gilim yelerin yuğarı derecelerge kütere dibeyte. Hem şula itib muhterem cemaat Allah'ın kitabın üyrenu, Kur'an'ını oku, Peygamberimizin sünnetin bulu, ul cemaat, kalplerimizni yeşete turgan, hem kungillerimizge nur bire turgan, izgi gamel bulup tura. Hem şular ikisi dinimizning iki zor asılı bulup turalar. Hem kim ne şuşu iki nigizge tutunsa, yabışsa, hem gıybedetinde nişik kılırga ikenligin üyrense, nişik Allah-u Teala'ga yakın ayırga ikenligin bilse, ulşından da bəxitli bulur. Şerqi gilim alu, dini gilim alu, nindi de bulsa dini yalarını üyrenu, özünü tuturga üyrenu, hem zikir itu, hem başka türlü gıybedetlerini biz cemaat nekmine şerqi şığanaklardan üyrenip, şulay özümüzün izgiliklerimizni arttırabız. Hem hatta gülümler ettiler, gilim alganda tırışlık kürsetu, dini, şerqi gilim alganda tırışlık kürsetu dey, oğul Allah yolunda jihad kibik bulur dey. Gilim alu, üyrenu, oğul cemaat gıybedet bulup tıra. Klasta oturup, elifni toyaktan ayırırga üyrenip oturganda, sen gıybedette. Senin her bir utkergen sekundin, minutin ol gıybedet kıludan yazıla. Hem gilimni taratu ol cemaat sadaqa kibik bulur. Hem gilim alu hatta namaz oku. Hem oraza tutuğa da tin bulup tıratırgan izgelik bulup tıra. Hem şuna muhterem cemaat kişiler Allah'ın kulları dini gilimni aluğa gayet muhtajlardır muhterem cemaat. Hem hatta galimlerimizin birisi bılay deyip ayta, ol dey, kişiler dini gilimge onlarının ihtiyacları aşağı işlerinden de kubrektir deyip ayta. Çünkü kişi gün devamında aşarga, işerge ihtiyacı bir, iki, yaki üç dakikır bulsa dey, gilimge ihtiyacı
ул ни кадәр сулый. Неше тапкыр сулый, шул кадәр мохтаж булып кала дип әйтә. Һәм нәҗәмәгат бу сүзләрне әгәр дә укып, әгәр дә без уйлансак, ул шуннап та шулай. Чөнки без эшли торган дөньяви эшләребез безнең тормышыбызны яхшыртырга, тормышыбызны яшәтергә алар бәйләнгән, ә безнең дини гыйлемебез, дини гыйлемен алу, Аллаһы Тәгаләне тону, аңа ничек гыйбадәт кылу, ул җәмәгать безнең мәңгелек тормышыбызга бәйләнгән, ахирәт тормышыбызга бәйләнгән. Һәм без ничек итеп шул гыйлемне алсак, һәм шул гыйлемгә нигезләнеп гамәл кылсак, изгелекләр башкарсак, шул кадәр Аллаһка да якынаербыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать тагын әйтеп узасы килә, менә бу дөнья авырлыкларына түзеп була. Ашлык килсә, ашамыйча да торып була. Әгәр дә ниндидә булса, акчаң бетеп торса нитсә, аңа да түзеп була. Әмма ләкин ахирәт газабына, ахирәт куркынычларына, ахирәт бәлә казаларына түзеп булмый мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки бу дөнья авырлыклары алар вакытлы, ә ахирәттәге тормышыбыз ул мәңгелек. Һәм шуңа күрә гыйлем алу, динебезне өйрәтү ул безне Аллаһка якынайта. Аның ризалыгын алырга безгә сәбәп булып тора. Һәм гыйлем алганда, хәтта мәчеткә килеп, башлангыч дәресләрне өйрәнгәндә дә без Аллаһ кем ул? Аллаһның нинди сифатлары бар? Без ничек аңа якыная алабыз? Нинди гыйбадәт кыла алабыз икәнлеген без өйрәнә алабыз. Аллаһы Тәгалә безгә нәрсә әмер итте? Аллаһы Тәгалә безгә нәрсә рөхсәт итте? Чөнки күп кешеләр, мөхтәрәм җәмәгать, хәтта Аллаһ рөхсәт иткән әйберләрне өйрәнмичә, белмичә, аларның дөньялары тар булып кала. Монда ярамый, тегендә ярамый, ә ул бит үзе өйрәнмәгән, үзе белмәгән. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, динебез безгә тормышыбызда приоритетлар куйды. Һәм менә бу Аллаһы Тәгалә хакында гыйлемне өйрәнү, дин шәргый гыйлемнәрне Аллаһы Тәгалә иң югары приоритетларга куйды. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйткәнчә, иннама яхшаллаһа мин ибадихил уләма, дөреслектә Аллаһ кулларыннан аның хакында белүчеләре генә алар Аллаһтан куркалар дип әйтте. Ә Аллаһтан курку, хашия, тәкъвалык ул җәмәгать кыямәттә бәхет китерәчәк. Һәм ул кеше мәңгелек җәннәттә нигъмәтләнәчәк. Һәм Ибн Кәсир бу аятны тәфсир кылганда былай дип әйтә: "Ягъни Аллаһтан шын-шынлап бары тик Аллаһны белүчеләр генә куркалар" ди. Аның турында күбрәк белгән саен аларның Аллаһтан куркулары арта дип әйтә бу галимебез. Һәм бу белүче дигән сүз, галим дигән сүз җәмәгать ул югары регалиялар, нинди дә булса исемнәр йөртүче түгел. Ул һәммәбездә булырга мөмкин, бу аяткә керүчеләр санынан булырга мөмкин без. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә турында укып, өйрәнеп, шуны гамәлебездә күрсәтсәк, һәм тормышыбызны Аллаһы Тәгаләгә тәкъвалык нигезендә тормышыбызны төзесәк, без дә ул атка керәбез җәмәгать. Әйе, син имам булмасаң да, әйе, син фәлән кадерле галим булмасаң да, әйе, синең нинди дә булса научный степень булмаса да, әмма ләкин син шул тәкъвалыгың белән, гыйлем нигезендә кылган гамәлең сәбәпле, син дә шушы аятка керә аласың, син дә кыямәттә бәхетле булырга, умтылырга тиешсең, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә гыйлем алу, ул динебезне өйрәнү, кешене караңгылыктан чыгара һәм кешене зур бәхеткә ирештерә. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә: "Афамай яъламу аннама унзила илайка мин раббикал хак каман хуа аъма иннама йатазаккару улул албаб". Әй Мөхәммәд, сиңа ингән вахий хаклык икәнлекне белгән кеше ул сукыр кеше булып калырмы дип әйтә. Ул сукыр булырмы ди? Дөреслектә моны бары тик акыл ияләре генә исләренә төшерәдер. Ягъни, әгәр дә кеше берәйбердә укымаса, берәйбердә өйрәнмәсә, пәйгамбәребезгә ингән вахий, ягъни пәйгамбәребездән килгән хәбәрләрне белмәсә, ул чыннап та сукыр кеше кебек булыр җәмәгать. Аның тормышы караңгылык булыр. Ул үзе дә крот шикелле берәйбердә күрми, шул сукыр халәтендә булып калыр. Чөнки сукыр кеше
yürgende neşik ağırlık bilen yürse, berle, suğla, obla, şulay bit, ona yardımşı kerek, ona toyaq kerek, yeki ne de bolsa üretilgen it, sabaka pavadir kerek, ey mi? Ona turmuş katlaulı. Allah saklasın, hamma bizinde ul beleden, bu dünyamızda uq, suqır kaludan. Amma lakin kişinin gilimsiz, taqvasız yaşagan turmuşu, neq minashuşu, suqır kişinin turmuşu ağırlaşkan kibik ağır bulur muhterem cemaat bu dünyada. Hem nindigine iş işlemesin, ul Allah, izgilik işleyim deyip günahağa şumurga mümkün. Ul bit felan abi, felan babay, ul bit Kur'an uqi deyip türlü kurezeşige barırga mümkün. Türlü sihirçilerge barırga mümkün. Ul nindide bulsa yaxşılık, izgi gamel işleyim deyip Allah'ı teğala, ya ki onun ilişkisi tıyğan bidiğatlarını başkararga mümkün. Hamanın bütün gameli yukka şıgaşa. Hem şuna muhterem cemaat, bu türlü şumlu, gilimsiz şuşu işler, sözler, olar kişinin turmuşun bereketten mahrum etirge mümkünler. Olar turmuşun ağırlaştırırga mümkünler. Jeñillik urnına ağırlık getirirge mümkünler. Bir neşe misal aytıp uzasım kele, bir künni süyleşip nitkeş, bir kardeş turna süylediler, ettiler indi. Ул дей, хатыны белән ачуланышкан саен, талак сиңа, талак сиңа дип әйтә икән. Мәйтәм, сум бу бит инде абашык талак бит. Ничә тапкыр әйткән хәзер ни? Күпме яшиләр? Ничә тапкыр әйткәндер? 100дән, 1000дән артыграк тапкыр әйткәндер бу. Хәр талашкан саен талак сиңа. Ә шулай сорагач, тигез әйтә ни дей? Ул бит ди талак ди. Шаһитләр янында әйтсәң генә дөрес була ди. Субханалла. Каян килгән мондый әйбер? Allah saklasın, mine şu nadanlığı sebeple ul hatta özünün halal cefeti balaları, ey mi? Onun bütün turmuşa jemirlerge mümkün. Hem halal cefeti uğruna ul indi zina kılıp yaşarga mümkün Allah saklasın. Talak hükümlerin üremeşe, talaklarını bilmeşe. Ya ki başka türlü kişiler, ey mi? Birisi namaz okur aldığından təxarat tügül gusül kerek deyip uylap, üyrenip, her namazda gusül kıyna, her namazda gusül kıyna. Elbette, gusül kıyınu şistalık, lakin o ağırlık. Gününe 5 tapkır duşa kirip, sen mesela yarı üyde otursan, bir yerge barsan, işinde mi, anda, bazarda mı, avulda mı, ne de mi, bütün yerde gusül kıyınu bir yeri, o bir zor ağırlık. Turmuşumuz neşik ağır. Hem şuna muhterem cemaat, mine kişi gilim algan sayın, onun turmuşu jeñillene. Gilim algan sayın, gıybedetinde bereket orta. Hem gıybedetin ezgine kılsa da, eğer de olan dürüst, doğru gıylimge negizle başkarsa, şu kişkine gine gıybedetinde de Allah-u Teala zor bereket birirge mümkün. Hem şuna muhterem cemaat, biz hemme bizde gıylim üyrenirge, dinimizin negizlerin bilirge, ekrin ekrin, adım adım umtulurga, şuna erişirge tiyiş biz, hem dinimizde nerse emir itilgen, nerse tıyılgan, şunu bilip, gameli bizde de uterge tiyiş biz. Muhterem cemaat, Allah'ı ilşesi sallallahu aleyhi ve sellem gilim alışılarını müneşuşu sözleri bilen süyündürdü. Allah kimge yakşılık dilese, ona dinni anlauını birer deyip ayta. Yani senin dinni üyrenuin, dinni anlauın, aqnı, qaradan ayıra biluin, ul sena zor bəxit, sena zor niğmet. Demek Allah-u Teala sena yaxşılık tili, sena turmuşuna bereket bire degen söz. Hem ikinci bir hadiste bılay deyip aytıla, dünya, hem dünya işinde bulgan bar nerse, ләгънәт кылынгандыр. Бары тик Аллаһны зикр итү, Аллаһны искә төшерү, ул ярата торган эшләрне башкару, галимнәр һәм гылым алучылар гына алар ләгънәт кылынмаганнар дип әйтелә. Ни өчен? Сәбәбе нәрсәдә? Бу хадисның хикмәте нәрсәдә? Чөнки бу дөнья эчендәге булган бар нәрсә ул фани, ул вакытлы, ул бетәчәк. Нәрсәгә генә кагылсаң да бу дөньяда onun bar ahırı. Maşina satıp aldın mı? Kelir bir gün, onun dvigatelı şakıldı yaşak. Mängi yürüp bulmay. Еще пока не изобрели вечного двигателя, который не ломается, постоянно только ездит. Onun kuzuvı, onun şirip bitäşek. Hem şulay yok, yurt salsan, ay mı? Nindigine zatlı taştan salsan da, kelir bir gün, ul işilir, ul biter. Hem nindigine işke kirsen de, neşe mägine milyonluk zarplatına bulmasın,
Kilir bir gün sen ul işini başkara almazsın. Halin biter. Selametligin kitir. Şeşlerin oharıp şal tüske kirip biterler. Kortluk vakti kilir. Çünkü Allah Teala hemme bizge de uzun ömürler birsin, selametlik birsin. Lakin hemme bizde kilir bir gün şu kiri kortluk, zayıflik haletine kiri koytır biz. Hem ne bunlar hemmesi cemaat, bunlar vakitli. Nersegine korasan da, nersegine urunsan da, ul kaşanda bulsa biteşek. Ama lakin senin zikir ituin, senin gamel başkaruan, senin gilim nigizinde turmuş alıp baruan, ul mengelikke kalaşak muhterem cemaat. Hem ul sana bu dünyada da yakşı terek bulaşak, hem ahirette de ul senin bilen birge barışak. Hem ne isigizge tüşürem Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ite, meyit nedir? Ziratka, kabirstanga, üç ay bir yer barır meyitke deyip ite. Meyit ne kumgeş deyip ite, ikisi koytıp gider deyip ite, birisi kalır deyip ite. Peygamberimiz ite, alıp meyitini alıp bargan üç ay biri, tuğanları, hatını, balaları, abiları, inileri, dostları, ey mi? Onun malı, mal mülketi, baylığı, eyi, o bütün, o bitindi, kabirge kumilgen çıge katlik, o bütün kvartirleri, maşinaları onun isiminde bula. Şulay bit, hem onun gamelleri deyip ite. Onun kılgan izgilikleri onun bilen birge bulurlar dey. Şundan sın, meyitini jirlegeş, tuğanları koytıp giterler deyip ite. Hatını koşanda bulsa kevge şağar, eğer de tol kılgan ir iken meselen koşanda bulsa ilenir, balları üstürmüşmen yeşerler, eyi, birinci atna, iki atna, bir ay, yartı yıl, bir yıl ağır bulur belki. Ama lakin ondan sın, diye uruslar etmişliği, vremi все лечит, ayma, kilir bir gün alar unuturlar, üst turmuşlarımın yaşay başlarlar. Bir tapkır yılına, iki tapkır yılına, kabirine kilip dua kılıp giterler de bitti şunun bilen. Senin baylığın varislarga kuşaşak. Kalmay uzun bilen, min nigine okşaşlasan da, kabiristanga, kabirge çıra almazsın. Ул синең варисларыңа, балларыңа, хатыныңа, исән бар икән әти әниеңә, аларның һәммәсенә дә кала җәмәгать. Алар бүлешерләр, әмма ләкин синең гамәлең, синең изгелекләрең гыйлем нигезендә кылган Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган эшләрең, сүзләрең алар синең белән кабердә булачак. Barzakh turmuşunda. Sen kubarılgaş kıyamette birge basıp tıraşaksız. Hem alar kub bulsa, indi cennette bulaşaksız birge inşallah. Hem şuna muhterem cemaat, eytirge kerek, mine bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken sözü, lagnet kılıngan diyen söz, ul vakitli. Ul fayda getirse de, o sana vakitli revişte fayda getire. Hem in kerekli, in mengeligi ul Allah ilşisi etkençe Allah yarata tırgan işlerini başkaru, zikir itu, galimler hem gilimni üyrenu, üyrenüşiler, alışılar gına deyip etti Allah ilşisi. Несколько слов на русском языке. Уважаемые братья, сегодня хутба про получение полезных знаний, которые приблизят вас ко Всевышнему Аллаху. И как сказал Аллах Субханаху ва Тааля в своей книге, разве сравнятся те, которые знают, обладают знаниями, и те, которые не знают, не обладают знаниями. И что удивительно, сегодня изучать религию Аллаха, сегодня изучать основы, азы ислама, основы поклонения, это не популярно, это неинтересно. Это мало кому, мало кто в этом заинтересован. Но если вдруг распространится новость, что какой-нибудь смазливый блогер, миллионник, например, или какая-нибудь блогерша, которая всеми правдами и неправдами набрала себе большую аудиторию, да, если вдруг они будут давать какой-нибудь курс, марафон, концентрат, прокачки и так далее, все туда бегут всей толпой. Хочешь удвоить свою прибыль, утроить, увеличить ее в 5 раз, в 10 раз, хочешь поднять свою самооценку, личностный рост, хочешь стать счастливым, защитить себя от каких-либо абьюзеров, хочешь научиться печь торт и так далее. Вот эти вот всевозможные курсы, люди туда бегут всеми толпами. И если посмотреть просто различные афиши, каких только тренингов, курсов, лекций, книг и конференций не бывают. И, ну, конечно же, если так посмотреть, а кто не хочет увеличения прибыли? А кто не хочет жить счастливо, а не с каким-нибудь там абьюзером, да? Кто не хочет вместо сухарей
кушать вкусный, хороший такой сорт, там, торт, да? Хоть даже, допустим, какой-нибудь там ппшный торт, да? Это все, конечно же, нам нужно в этой жизни. Но это даже если и улучшит качество нашей жизни, но это не должно влиять на наши жизненные приоритеты. Что важно и то, что важнее. И поэтому вот даже вот эти вот различные курсы, марафоны, тренинги, ну сколько они сделают нас счастливыми? 10 лет, 20 лет после этого мы проживем, да? Тот навык, который мы научились печь торт, да? Сколько он нам поможет? Ладно, до конца нашей жизни, ну сколько мы проживем? Мы проживем, вот мне сейчас 37 лет, да? Сколько я проживу? 50 лет, 60 лет, 70 лет, да? То есть определенные границы, есть определенные все. Ты дольше уже не проживешь. Наступит один день, и тебя уже не станет. Однако, вот то, что мы хотим стать счастливыми в этот ограниченный период, он не должен закрывать наше стремление стать счастливыми целую вечность. Вспомните, я вот сегодня специально посмотрел, самый последний сподвижник, который умер, его звали Абу-Туфейль Амр Аль-Кинани. Он умер в 102 году по хиджре. Сейчас 1444, если не ошибаюсь, да? То есть примерно прошло 1300 лет. То есть сподвижник последний умер 1300 лет назад, о которых Аллах нам в Коране говорит «Ради Аллаху анхум ва раду ан». Аллах ими доволен, и они довольствуются им. Вот представьте, все сподвижники, которые похоронены, да, еще судный день не настал, но они лежат в своих могилах во блаженстве. 1400 лет, 1300 лет, 1400 лет, да, с ними все хорошо, все прекрасно. Разве мы можем ставить вот именно на одни весы 10 лет счастья, 20 лет счастья и 1400, и там еще, когда там наступит судный день, да, вот это вот время. Разве это сравнится? Имам Абу Ханифа умер в 150 году по хиджре. Имам Малик в 179 году, да? То есть даже после их смертей прошло огромное количество времени, а они сейчас наслаждаются в своих могилах. Почему? Потому что вся умма засвидетельствовала то, что они являются не просто учеными, а имамами. То есть вот это вот вечное блаженство, это должно быть нашим первым ориентиром, первым приоритетом. Я еще раз повторяю, я ни в коем разе не отрицаю актуальность тех самых курсов, тренингов там и так далее. Иногда действительно, чтобы что-то как сдвинуться с места, чтобы что-то начать делать там и так далее, нужны наверняка какие-либо навыки, какая-либо информация, как все работает, как что делать там и так далее, или как стать счастливее там и так далее. Да? Но это не должно перекрывать то стремление к религии, которое должно быть у нас. И поэтому, уважаемые братья, пусть в нашей мечети, в нашей медресе знание, получение знаний, это будет намного популярнее, чем там курс какого-нибудь блогера. Хоть он может быть и будет говорить на своих курсах какие-либо правильные вещи. Амна мухтарам жамагат, киямэтта да сине жаннатка киртуши, нахмана синин гилимин булашак. Ғилімің негізінде қылынған ғамәлің болып қалашақ. Хамиде татаршада қабатлап айтам. Мен бұлар бірсі де керек түгіл деп айтмайм. Дүниядан бикленіп, мешеттегіне отырға керек қазір, дәрвиш болып, не болып, гіл ғибадетте отырға деп айтмайм. Дүнияңды да алып бар. Ахиретіңді алып бар. Енді ішлі де өзіңнің туындыр, ғайлыңны туындыр. Ләкен ахиретке ілтуші юлыңны да ұнытма. Хам балларыңа да, хатыныңа да шуны үйрет. Алар аны да білсіннер. Хам шуңа көре икісінде алып бар, хам инде үзіңе, яқынларыңа, үмметіңе, мәхәлләңе файда китер, шунда болар, иншалла, бәрәкәт. Хам шулай юк, мөхтәрәм жәмәғәт, икенче бер хадистә әйтелә, кем ғилем үйрәнер өчен юлға чыкса, Аллаһ аның юлын жәннәткә илтер дип әйтә. Ягъни, синең шушы мәшеткә генә барып булса да, Коръән укыйм әле, мәшеткә барып кына булса да, намаз тәһарәтне өйрәнеп әле дип өеңнән чыгуың, җәяу килүең, велосипедка утырып киләсеңме син, машинагамы, таксигамы, автобускамы мөһим түгел, син уже җәннәт юлында. Син уже хәтта адылаган адымнарың, барган сантиметрларың, метрларың, алар җәннәт юлыннан исәпләнә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә кемгәдер бу юл бик авыр бирелә, бәлки кемдер дә бу юлдан бизер,
Ләкин кемгәдер бу юл кыяматта җиңгеллек һәм котылу юлы булачак. Һәм менә шул исәптән әйтеп узасым килә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең мәчетләребездә дә сентябрь, октябрь айларыннан укулар оештырыла, кичке дәресләр башлана, хәреф тану, Коръан укырга өйрәнү, тәһарәт, намаз, иман дәресләре, әдәп дәресләре һәммәсе дә алар җәмәгать инде укытылачак, алып баралачак. Һәм шуңа күрә инде бу форсатны кулыгыздан ычкындырмагыз. Әлхәмдүлиллә. Бүген мәчеткә килеп дәресне укыган өчен беркем дә төрмәгә утыртмыйлар. Бүген намаз укыган өчен, ураза тоткан өчен беркем дә авызыңа көчләп су салмыйанда намаз укыттырмый. Әлхәмдүлиллә. Бүген үсекендә ирек бар. Һәм шуңа шул ирекне файдаланып, шул форсатны ычкындырмыйча мөхтәрәм җәмәгать гыйлемнәребезне арттырсак иде, шул динебез нигезен тәшкил иткән әйберләрне өйрәнсәк иде, әйе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук бер ничә сүз галимнәребез турында әйтеп узасым килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм галимнәребезгә зур урын бирелгәнлеген безгә хәбәр итте. Һәм хадистә әйтелә, галимнәр алар пәйгамбәрләрнең варислары дип әйтелә. Һәм менә пәйгамбәрләр вафат булганнан соң аларның эшләрен дәвам итүчеләр нәкъ менә галимнәр булдылар. Һәм пәйгамбәрләребез вафат булганнан соң да күп тарихның күп вакытларында халыкны, өмметне, мөселманнарны адашудан, бидгатьләрдән, төрле хорафатлардан саклап калучылар нәкъ менә галимнәр булып тордылар. Нәкъ менә галимнәр булып тордылар һәм инде әгәр дә менә тарихка да күз салсагыз, әйме күп иштиракларда галимнәр әйттеләр, мәсәлән, шундый бер сүз бар. Аллаһы Тәгалә ди, бу өмметне ике тапкыр ди, саклап калды ди. Беренчесе ди, халыклар риддәт, мөртәт булганда Әбу Бәкер саклап калды дип әйтә. Зәкәтне түләсеннәр, чыгарсыннар ди. Икенчесе ди, Имам Әхмәд шушы Коръан мәхлук булган мөгътәзилиләр фитнәсе вакытында Имам Әхмәд тырышлыгы белән шул бидәгать үтеп кермәде ди. Һәм Коръан Аллаһ сүзе дип әйтелде, дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә нинди генә галимне алма, Имам Әбу Ханифадан башлап хәзерге заман галимнәренә дә алар һәммәсе инде динебез чисталыгына, динебез паклыгына һәм дөреслеккә чакырдылар. Алар пәйгамбәребезнең эшен дәвам иттеләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, укыганда да, өйрәнгәндә дә китап укып кына булмый. Китапны аңлатучы, китапны өйрәтүче остаз булырга тиеш. Китапта килеп чыккан аңлашылмаучылыкларны шишүче синең бер укытучың булырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм галимнәр әйттеләр, кем ди китапка бер үзе керсә дип әйтә, ул бер үзе чыгып та китер шул китаптан дип әйтә. Ягъни гыйлемсез бер-бер дә алмыйча, бер файда күрмичә чыгып китер дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез сүзләренә таянсак иде, белүчләргә таба умтылсак иде һәм алардан үзебезгә шик шөбһә тудыра торган сорауларны биреп, үзебезнең иманыбызны, гыйлемебезне пакласак иде, чистартсак иде. Әйе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, мәчетләргә, мәдрәсәләргә килеп, остазлар белән динебезне өйрәнү менә шул безгә тиешле булып тора. Бының өчен безнең бүген бөтен шартлар тудырылган, әлхәмдүлиллә. Күп мәчетләрдә кичке дәресләр алып барыла. Һәм шуңа шул форсатны кулдан ычкындырмагыз, шул нигъмәтне җәмәгать буш калдырмагыз. Динебезне өйрәнәйк, Аллаһ китабын, пәйгамбәребез сүзләрен, гамәлләрен, ислам дине әдәпләрен өйрәнәйк. Җәннәт юлын үзебезгә تاغن دا يقن اتساق الله رب بس رزالغنا امتلساق دا امين اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم